Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Мәскәү шәһәренең татар мәдәни үзәгендә яңа иҗади сезон башланды. Мин бу бинада яшьләрнең күбрәк булуын һәм бусагасын атлап кергәннән соң татарча сөйләү булсын иде. Тукай музее буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Дөньяның алдынгы илләрендә музейлар инде күптән музей гына булу дигән кысалардан арынды. Биредә дә шулай. Тукай музее хәзер бөтен гаилә белән килеп, файдалы һәм күңелле итеп ялый турына. Юбилейларны өлкәннәр көне белән кутладылар. Оренбургтан безнең репортаж. Бигрәк зур бәйрәм. Зур рәхмәт барсына да. Авылдашларыма да, балаларыма да 70% минем кулдан чыккан балалар. Ульяновск өлкәсендәге Өчкайын авылы тарихы белән Рамис Сафин таныштырыр. Өчкайын авылына совет власти елларында нигез салынса да, ниндидер бер хикмәт белән авыл халкына җирле хакимият мәчет салырга рөхсәт итәләр. Һәм авыл халкына менә шушы урында 20нчы еллар башында мәчет салып куялар. Казахстанда яңа музей йорты ачылды. Здесь в музее у нас находятся архивные документы, материалы, фотографии, которыми пользовался Димаш Ахмедович, личные вещи какие-то. Нужно заметить, что это единственный музей по Казахстану. Очрашырга вакыт җитте. Мәскәү шәһәренең татар мәдәни үзәгендә яңа иҗади сезон башланды. Татарча концерт һәм Мәскәүнең милли мәдәни мөхтәриятенең иң актив әгъзаларын бүләкләү күркәм традициягә әйләнде. Асадуллаев йортында узган әлеге чарада киләчәккә планнар да корылды. Кала татарлары өчен мәдәният үзәге ниләр әзерләп куйган соң? Бу хакта җирле хәбәрчеләребез видео язмасында. Мәскәү үзәгендә кабат татар моңы яңгырый. Башкаланың татар мәдәни үзәгендә Асадуллаев йортында яңа иҗат сезоны ачылды. Татар мәдәни мөхтәрияте үзәккә килгән кунакларны музыкаль очрашулар гына түгел, кызыклы түгәрәкләр, мастер-класслар да көтә дип ышандырды. Татар мәдәни үзәгенең үзешчән коллективлары яңа номерлар, яңа дәрт белән, яңа бизәлешле сәхнәләрендә чыгыш ясыйлар. Бүген безнең үзешчән коллективларына, кешеләрне дә, балаларны, олы яшьтәге кешеләрне чакырабыз һәм аларга менә шуның өчен бездә нинди коллективлар бар, шу коллективларның чыгышын тәкъдим итәбез сәхнәдә. Төрле юнәлештәге түгәрәкләр теләге булган һәр кемне көтә. Татар телен үзләштерергә теләсәң, рәхим ит дәресләренә. Ә инде музыкага гашыйк икән фольклор ансамбльләр бар. Баянда уйнарга өйрәнергә дә була. Булар барысы да яшь буында татар мәдәниятенә мәхәббәт тәрбияләү өчен эшләнә. Илнар Каюмов, мәсәлән, Мәскәүдә туып үскән. Башка мөхит булса да, ул ана телен онытмаган. Бу татар мәдәният үзәгендә мин баян буенча курсларга йөрим. Һәр атна без минем укытучым белән өйрәнәбез татар халык җырлары. Әлеге төп чараларның максаты ул татар телен саклау һәм татар телен популярлаштыру. Ул инде бик актуаль мәсьәлә Мәскәүдә, чөнки күп кенә халык татар телен белми. Мәскәү шәһәренең татар мәдәни үзәге тарихи урын. 100дән артык ел элек ул татар мөхтәриятенә күчкән. Узган җәйдә бинада өлешчә ремонт эшләре үткәрелгән. Асадуллаев йорты яктырып, матурланып киткән. Әлеге үзгәрешне барлык кунаклар да бәяли алды. Татар мәдәният үзәгендә яңа иҗади сезонга әзерләнгән кызыклы һәм бай программага кушылырга теләүчеләрне көтәләр. Әлбәттә, мин бу бинада яшьләрнең күбрәк булуын һәм бусагасын атлап кергәннән соң татарча сөйләү булсын иде. Чөнки уялып менә әдәби телдә сөйләмим, диалектта сөйлим, фәлән диалектта сөйлим дип кайсы вакыт тартынучы, я бөтенләй бик белеп бетермәгәннәр. Шуннан башлана. Начар сөйләсәң дә сөйлә. Әлеге кичә традицион бүләкләү белән тәмамланды. Иң активларга Башкала татар мәдәни мөхтәриятенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Ләйсәнә Садретдинова, Динә Газалиева, Татарлар, Мәскәү.
Алдағы тапшыруларның берсендә яңартылган Габдулла Тукай музей буйлап сәяхәтебезне башлаган идек. Бүген дәвам итәрбез. Яңа экспонатлары байтак һәм күз явын алырлык дип җиткерә хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Сүз аңа. Тышкы ягын моторлау һәм экспонатлар санын арттыру гына түгел, Габдулла Тукай музеенда яңадан систематизация уздырганнар. Аның тулайым концепциясы үзгәргән, заманчалаштырылган дисәк тә ялгыш булмас. Дөньяның алдынгы илләрендә музейлар инде күптән музей гына булу дигән кысалардан арынды. Биредә дә шулай. Тукай музее хәзер бөтен гаилә белән килеп, файдалы һәм күңелле итеп ялый турына. Без ияләнгән кагаз китаплардан тыш биредә шулай ук электрон китаплар уку мөмкинлеге дә бар. Аның Өчиле, Кырлай авылларының булары инде хәзерге заман рәссамы Резида Яманова эшләре. Шулар янында ук берничә комплекс, бабайы, аның әтисе, алар башыдан мулалар булган бит. Әйе, ул вакыттан инде аларның кием салымнары калмаган, ләкин менә Коръән. Бу Тукайның бабайы Зинатулла Әмиров китабы. Менә Бәләкәй Тукай, әле 3 яшьлек, 4 кенә яшьлек булганда, ул Өчиледә булганда, бәлки аның бармаклары шушы китапка кагылгандыр. Габдулла Тукайның шәҗәрәсе бүтән әйберләрне дә, бүтән экспонатларны да күрсәтеп бетереп булмый. Шуңа күрә экспонатларның һәм мәгълүматның күбесен без шушындый электрон киоскларга кертергә тырыштык. Яңа экспонатлардан Габдулла Тукайның апасы Газизә Забированың камзулы. Бу инде безнең мемориаль әйбер. Бу экспонат фондларда сакланган иде моңа кадәр, ләкин хәзерге вакытта менә без аны үзебезнең тамашачыларга да күрсәтәбез. Экспонатларның барсысы да яңа дип әйтеп булмый, чөнки менә бу комплекстагы әйберләр безнең бу инде иске экспозициядән алынган, ләкин шул ук вакытта без аны икенче төрле шәкерт комплексында бирәбез. Музейның утлары алышынгач, иске экспонатлар да яңача төсмер алган. Шулай ук менә монда самавар янында Тукайның апасы Газизә Забированың кәсәсе. Менә шулай дибез инде, бәлки шушы самавар янында утырып, чәй эчкәндә Габдулла Тукайның Уральскидан 12 ел торганнан соң Җаектан Казанга кайту теләге ныгыгандыр. Музей бик күп яңа кызыклы детальләр белән байтылган. Тулайым бер экспозициядә менә шушындый кичкенә генә китап укып почмагы да бар хәзер. Бу Тукайның замандашлары дип атала торган зал һәм йорт. Габдулла Тукайның замандашы йортның ичке бизәкләре, абойлар, мондагы мебельләр, мондагы талпак савыт, мондагы музыка инструменты, пианино, алар баршасы да Тукай заманындагы әйберләр. Бу зал безнең Габдулла Тукайның заманындагы мебельне дә күрсәтә һәм йортның хуҗалары Биби Мәрьям Аппакова һәм Мөхәммәд Шамил шушыларның тормышы турында да сөйли. Шушы залда бу бинаның ни өчен Шамил йорты исемен йөрткәнен белергә була. Ул Мөхәммәд Шамил йорты булмаган, ул Биби Мәрьям Шамил йорты булган. Кияүгә чыккач, ул госпожа Шамил булып киткән. Димәк, аны теге имам Шамил улының йорты түгел, безнең татар кызы Биби Мәрьям Шамил Аппаковлар кызының йорты буларак бер күрсәтергә тиеш. Музейда тагын бер кызыклы яңа экспонат барлыкка килгән. Ул борынгы телефон аппаратына охшатып ясалган менә шундый җиһаз. Аның буенча шалтыратсаң, ул татар, рус һәм инглиз телләрендә бик кызыклы тарихи мәгълүматлар турында сөйли. Сез Булгар номерларына шалтыраттыгыз. Ул иске татар бистәсенең Мәскәү һәм Евангелистлар урамнары чатында урнашкан.
Менә бу бүлмә инде безнең яңа бүлмәләребезнең берсе. Барабыз, төшәбез, моннан 100 ел элек булган паркет, моннан 100 ел элек булган ремонт вакытында килеп чыккан безнең колонналар. Аның үлгәннән соң алган битлеге. Менә ул шушындый витринада бер үзе генә ята. Театрга багышланган экспозиция да бик үзенчәлекле. Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек дип табылган шәхесләрнең иҗаты турында сөйләүче залда барлыкка килгән. Музейның хәзер кышкы бакчасы да бар. Ләйсин Хаҗиева, Татарлар, Казан. 70, 75, 80, 85. Олылар көне белән юбилейрларны кутладылар. Чараның төп мәйданы Оренбург өлкәсе Переволод районы Чеснокау авылының мәдәният йорты. Оештыручылар Саланың ветераннар советы белән җирле Калфак оешмасы. Казанда узган бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумы эшчәнлеге нәтиҗәсе Оренбургта яңарыш тапты. Калфак юбилейрларны яңа мәдәният йортына беренче тапкыр җыйды. Чеснокау авылында яшәүче актив кешеләрне җыеп башкарган үзенчәлекле иҗади эшләр хакында Фирүзә Әбсәләмова. Роза Хабибулла кызы Бакирова 85 яшендә дә йорт эшләрен башкара. Бакчасын карый. Әнә бит бакча гүзәлләре әле дә чәчәктә. Акура җиләге җимешләрен көзгә кадәр бирә. Роза ханым белгечлеге буенча агроном булса да, гомере буе авыл клубында 40 елга якын китапханәче булып эшли. Китапханәченең эше ул китап бирү белән генә шикләнмәде. Барлык мәдәни чараларны үткәрү безнең җилкәгә төшә иде, дип искә ала ветеран. Шул ук вакытта укучыларның санын арттырырга да юл табалар. Безнең рабочий день унда башланадыр, 9-да бетәдер. Потому что кинофильмлар куялар, шул кино карарга килгән халык белән без сәгать 9-га хәтле эшләп, халыклар привлекать итәдер. Балалар күп йөридер, школга киләдер, родительский собраниеларда обзор ясыйдыр. Тормыш иптәше Габдулла белән бергә 60 ел гомер итәләр. Бер ул, бер кыз үстерәләр, 5 ыныклары бар. Бакировлар балаларын да кече яшьтән хезмәткә өйрәтә. Приучились трудолюбию, спасибо родителям. Тогда скотины много держали, и печку приходилось топить, и воду носили, кушать варили. С 4 класса я научилась кушать варить, в 4 классе я уж корову доила. Бүгенге көндә Чеснокау авылы Переволод районындагы Иш татар авылының иң зурысы. Аңа 18 гасыр ахырында төрле елларда Россиянең берничә иязеннән килгән татарлар нигез сала. Сала исеме дә Акта буенда үскән Кыргый Сарымсактан алына. Авыл халкы бу унлар ел борын истә тотып яшәргә тырыша. Бөек Ватан сугышында һәлак булган авылдашлары истәлегенә куелган һәйкәлне 3 ел элек төзекләндерсәләр. Бүгенге тантана хезмәт куйганнар өчен булды. Яңа мәдәният йортында ветераннар юбилейрларны кутладылар. Иганәчеләр, татар эшмәкәрләре саллы бүләкләр әзерләгән. Алар арасында Оренбург өлкәсенең Калфак оешма җитәкчесе Альбина Абсалямова да бар иде. Фатиха Валиевага 85 яшь. Ул сугышчы баласы. 1943 елдан ук колхоз эшендә. Иш балалары 6 аныгы, 2 торуны бар. Колхозда эшләп, лаеклы ялга чыкканына да 30 ел. Краснохол оша нидән огач ташыдык. Дарсторига кым ташыдык. Оннан инде заяркага кирдем. Кыз вакытымда инде мысы 56-57 елларны инде заяркада эшләдем. Bir de buy buldum, primeler aldım. Şundan ince turmuşka çıktım ilk ve 52. yılını dikabirde. Роза Бакирова кебек 85 яшьлек ветераннар ишәү иде. Рәшит абый белән Рәшит апаны шын күңелдән тәбрик итәм. Менә действительно алар менә шундый халык, алар янында басып торсаң да ничектер душа успокаивается. Тырышып әзерләндек. Ике группабызның бар хәзер безнең пенсионерларныкы. Вдохновение, салават күпере. Озын узак итеп репетировать иттек.
Бүләкләр алдык, спонсорларыбыз бар, Аллаға шөкер. Шулай бергәләп булгач, менә бәйрәмебез булып чыкты дип уйлыйм инде. Волонтерлар да ярдәмгә килә. Олар һәр юбилярның биографиясе буенча презентация эшләсә, тамашачылар экран аша авылдашларының йортларын, гаиләләрен күзәтте. Мәдәният йорты каршында эшләп килгән бию түгәрәгенә йөрүчеләр дә ветераннарга бүләк әзерләгән. Сәхнә буш тормады. Тамашачыларга талантларын җирле хәвәскәрләр күрсәтте. Салават күпре лайыклы ялда булучылар төркеме. Юбилярларның яшьләре кебек, белгечлекләре дә төрле. Колхозчыдан алып, укытучыга кадәр. Ауылдашларын котларга дип сәхнәгә бер-бер артлы җитәкчеләр менде. Олар да үз бүләкләрен тапшырды. У меня 10 лет была классом руководителем. Спасибо ей. Гомере буена алар Чесноков авылында хезмәт куялар. Еллар үтүгә карамастан, укучыга төгәл бәяне укытучы бирә. Фирүзә Бакиева мәктәптә 42 ел рус теле укыта. Оештыручылар да минем укучыларым ди укытучы. Бигрәк зур бәйрәм. Зур рәхмәт барсына да. Авылдашларыма да, балаларым, минем дә балаларым да 70% минем кулдан чыккан балалар. 67 елдан эшлим. 42 ел эшләп чыктым менә. Татарлар өчен милли утрау булган мәдәният йорты хезмәткәрләре үз авылдашларында туган телгә тәм тәрбияләргә тырыша. Бу берничә буын вәкилен берләштергән чара. Татар сәнгатеннән читләшә барган яшьләрне тәрбияләү алымы. Җирле татарларны борчыган төп мәсьәлә татар теленнән, әдәбиятыннан читләшә барган яшьләрне тәрбияләү хакында тәҗрибә туплау, дип сөйләде оештыручылар. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Ульяновск өлкәсендәге Өчкайын авылы тарихы белән Рамис Сафин таныштырыр. Өчкайын авылына совет власти елларында нигез салынса да, ниндидер бер хикмәт белән авыл халкына җирле хакимият мәчет салырга рөхсәт итәләр. Һәм авыл халкына менә шушы урында 20нчы еллар башында мәчет салып куялар. Казахстанда яңа музей йорты ачылды. Здесь в музее у нас находятся архивные документы, материалы, фотографии, которыми пользовался Димаш Ахмедович, личные вещи какие-то. Нужно заметить, что это единственный музей по Казахстану. Меңнән артык милләттәшебез гомер итүче Ульяновск өлкәсендә 67 татар авылы бар. Борынгы Сембер төбәгендәге иң яшь авылларның берсе Өчкайынга нигез салынганга әле 100 ел да юк. Безнең бу төбәктәге хәбәрчебез Рамис Сафин Өчкайынга барып, яшь авылның тарихы, бүгенгесе һәм анда яшәүчеләр белән танышып кайтты. Авыл бит инде гирләп тора иде заманында, колхозлар эшләп тора иде, мәктәп бакчалар, теге балалар бакчасы мәктәп гирләп эшләп тора иде, клубыбыз гирләп эшләп тора иде. Хәзер инде клубны яңадан аякка бастырлармы, Алланың рәхмәте яусын. Өчкайын әле чагыштырмача яшь авыл булса да, анда яшәүчеләр инде аның үткәнен әнә шулай сагынып искә ала. Ә бит заманында монда балалар бакчасы, элемтә бүлеге һәм урта мәктәп эшләп торган. Безнең школда 2 смена иде, школ 2 смена. Безнең авыл 2 смена укый идек. 8 школ балалар иде. Колхозларны бетерделәр, анда школларны бетерделәр, садиклар вис бар иде, бөтен нәрсә бар. Фирмаларында артта менә 4 даилный нигенә иде безнең. 2 откормочный, 4 даилный фермалары. Моны ахыргы чыгырятканың ниләрен, клюшкаларын менә быел алып киттеләр әле. Бүген авылдагы 185 хуҗалыкта 370 кеше яши. Күп йорттагыларның байтак авылга бар тик җәйләрен генә кайта. Әти-әни нигезен ташламыйча дача итеп файдаланалар. Кайсылары исә лаеклы ялга чыккач туган якларына кайтып төпләнә. Шушы авылда туып үскән Гөлнур Фатхулова да моннан 10 еллар элек 8нче сыйныфны тәмамлагач Димитровград шәһәренә китеп эшкә урнаша. Быел пенсиягә чыккач туган авылына күченеп кайта. Авылда бит инде фермадан башка эш юк иде. Наус түгәсебез киләмәде. Химашта эшләдем 18 ел, 15 ел. 18 ел стройкада эшләдем. Ана сарыкларым йортта. Менә чивиләрем.
эшләп йөриләр минем белән бер рәттән. Алла теләсә, бәрәңгене сатам. Ишкаенның әйтеп бетергесез гаҗәеп тә киң һәм ширемле матур урамнары буйлап узганда, яңа төзелүче йортларны, каралты кураларын да күрергә була. Димәк, авыл әле бөтенләй бетүгә йөз тотмаган. Фәния белән Рамил Хакимовлар да бәхет эзләп читләрдә йөреп карасалар да, азакта туган нигезләренә кайтып төпләнәләр. Без үзебез инде гуртада торып карадык, яшь чактан соң өйләнешкәч без Ташкентка да барып тордык. 8 ел тордык, 2-5 елдыр өйләнешкәч. Ну, авыл тормышы безгә күбрәк ошый. Менә мин үземнең менә кеңелем белән инде әйтәм, авыл тормышы миңа ошый. Мин гуртта инде бу менә кайтасыңыз баларда инде ошамый. Айтерлар тоталар инде кемнең эше бар, кешеләр чыгып китеп эшләп бириләр инде. Кем кая эшли? Авыл эчендә дә эшләр бар. Заманында Ишкаен берлек колхозының үзәге булган. Хуҗалык районда гына түгел, өлкәдә дә алдынгылар рәтендә барган. Сөт савы буенча, ит савы буенча без һәр вакыт беренче урында да бара идек без. Эшчән халык элекке бит инде мәктәп бар иде. Мәктәп бит инде каждый елда 5-6 бала бит инде. Мәк үстерәләр. Мәк бит инде 200 гектар, 300 гектар мәкчәчләр иде. Битте колхозда ник бетерделәр бел. Аллаһу, менә шулай әрәмитләр малай. Шуны хәзер уже яхшырап бара иде тормыш, да тава яхшырак атынган иде. Ну есть, ну. Авылга узган гасырның 20нче еллар башында беренче йортлар салына. Килеп төпләнүчеләр күрше Исәнтимер авылыннан була. Безнең бездәге җирләр бик уңышлы җирләр. Менә әле хәзер Нижнегородта безнең иң мактылар җирләре безне кара җир бездә, уңышлы, уңдырышлы җир. Шуның белән Исәнтимер дигән авылдан безнең бабайларыбыз күчеп килгәннәр монда 21нче елны, 1921 елны. Шуның белән монда алар килеп утырганда беренче Ишкаен ишеп бетерә торган булган. Бу җирлектә шуның белән авылыбызга да Ишкаен исеме биргәннәр. Ишкаен авылына совет власти елларында нигез салынса да, ниндидер бер хикмәт белән авыл халкына җирле хакимият мәчет салырга рөхсәт итәләр. Һәм авыл халкына менә шушы урында 20нче еллар башында мәчет салып куялар. Бүгенге көндә инде авыл халкы үзенең әби бабайларының истәлек итеп, менә шушы мәчет булган урынга авылның исеменә кагылышлы, авылның исеменә багышлап, матур иттереп, нәкъ уртасына Ишкаенда утыртып куйганнар. Ни кызганыч, ул мәчетләрнең гомере озын булмый. Илдә барган ул чактагы үзгәрешләр Ишкаенны да читләтеп узмый. Манаралары киселеп, биналары бакшыкка максатларда файдаланыла башлый. 30нчы елларда җиргә кушканнар, татарлар бит инде мөселманнар куркканнар миндалар, үзләренең ишмәгәннәр. Шуның өчен күрше авыллардан Мардва дигән нацияларны китертеп мәчетләрне иштергәннәр. Наоборот, безнең татарларны иттереп чиркәүләрне иштергәннәр күрше авылларда. Менә шулай иттереп ничә ел хәзер мәчетсез, әле мәчетләрнең зданиясе дип әйтгәндә, алардан клуб ясаганнар, күчереп. Шунда клуб бит инде 70 ел, 80 ел буена клуб булып торган. Моннан берничә ел элек өлкәнең максатчан программасы кысаларында авылның мәдәният йортына капиталь ремонт ясалган. Китапханәгә яңа китаплар кайтарылган. Казаннан концертлар килә, зур концертлар килә ай сайын. И постоянно шул концертларда полный заллар була. Киләсе елда Ишкаенлылар авылның юбилеена әзерләнә башлаячак. 21нче елда авылга нигез салынуга 100 ел тулачак. Хыяллары зурдан, илебез киңлекләренә таралган авылдашларны бергә җыйнап сабан туй уздыру һәм авыл тарихы турында китап чыгару. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Илнең үткәнен онытмаган һәм аның киләчәге өчен фидакар хезмәт иткән ул кызлары булу халык өчен зур бәхет. Бүген сүзебез Дин Мөхәммәд Әхмәт улы Кунаев хакында булыр дип җиткерә Казакъстаннан үз хәбәрчеләребез. Аның исеме белән тулы бер чор бәйле. Ул Казакъстанның социаль, икътисади һәм мәдәни үсешенә зур өлеш керткән кеше. Кунаев җитәкчелегендә илдә дистәләгән шәһәр төзелгән, гигант заводлар торгызылган, целина, ягъни ширәм җир күтәрелгән. Татар халкы белән Кунаевны нәрсә бәйлисең? Сүз Әдилә Төхбәтовага. Кунаев музей йорты 2001 елның ноябрь аенда Дин Мөхәммәд Әхмәт улына 90 ел тулуыга багышлап ачылган иде.
Биредә туганнары, дуслары, хезмәттәшләре тапшырган экспонатлар җыелган. Музейга үтүгә безне Казакстан Социалистик Республикасы Коммунистлар партиясы Үзәк комитетының беренче секретаре Дин Мөхәммәд Кунаев портреты каршы ала. Музейда 2 зал. Аның беренчесендә балачагы һәм студент еллары, башлангыч хезмәтен яктыртучы материаллар, документлар тәкъдим ителгән. Монда ук корал коллекциясе, шәхси әйберләр һәм Дин Мөхәммәд Әхмәт улының эш кабинеты. Здесь в музее у нас находятся архивные документы, материалы, фотографии, которыми пользовался Димаш Ахмедович, личные вещи какие-то. Нужно заметить, что это единственный музей по Казахстану, в котором находятся оригиналы. Әтисе Әхмәт Кунаев һәм әнисе Зөһрә Баировна 70 елдан артык бергә гомер кичергәннәр. Он происходил из рода Кунаевых, то есть он взял фамилию своего прадеда Куная, который был батыром тысячником еще в Куканскую войну. Но в поколении Димаша Ахмедовича были, прабабушка была татаркой, поэтому, возможно, какие-то гены и передались. Кунаевның хатыны Зөһрә Ялымова татар кызы. Искиткәч матур һәм якты йөзле хатын-кыз Зөһрә Динмөхәммәд Әхмәт улының беренче һәм соңгы мәхәббәте була. Алар икесе озын һәм бәхетле гомер кичерәләр. Он пишет, что сразу при встрече с Зухрой Шариповной она ему понравилась. В один из вечеров он приедет к ней и скажет: «Зухра Шариповна, вы не согласитесь ли со мной поехать в Ридер? Меня туда назначает». Он даже не скажет, что директором там, или еще по каким-то. Как бы он напишет сам, что это было одновременно и его признанием в любви, и о создании семьи. И так вот зародилась новая семья. Кунаевның шәхесе белән кызыксыну еллар узу белән арта гына. Шуңа күрә аның 100 еллыгы елында ул яшәгән йортта мемориаль фатир музей ачылды. Бу Казахстанның иң үзенчәлекле мөхиткә ия булган музейларның берсе дисәк ялгыш булмас. Биредә Казахстанның элеккеге җитәкчесе яшәгән күренешләр дә тәкъдим ителә. Динмөхәммәд Әхмәт улының коллекциясендә төрле ил җитәкчеләре бүләк иткән кабызгычлар да бар. Алар арасында Джон Кеннеди, Саддам Хусейн һәм башкаларның бүләкләре. Барлыгы 476 дана үрнәк. Кунаевның хатыны Зөһрә Шарип кызына кунаклар еш кына савыт-саба бүләк итә торган булганнар. Алар белән дә хозурланырга була монда. Зөһрә ханым үзе мендәрләр эшләргә, чигү эшләрен яраткан. Аның вафатыннан соң күп эшләре, мендәрләре туганнарына таратылган. Күп кунаклар кабул иткәннәр алар. Биредә, бәлки дәүләт башлыгына хас булмаган да, бик гади аш бүлмәсе урнашкан. Өстәлдә яраткан ризыклары. Динмөхәммәд Әхмәт улы башкарган эшләрне Казакстандагы барлык милләт халкы хәтерли, бәяли. Аның бөек кызынышлары, изге гамәлләре өчен гасыр кешесе исеме бирелгән. Әдилә Тухбатова, Бауржан Кажаканов, Татарлар, Алматы, Казахстан. Туган тел ул тәндә, җанда калсын. Ана сөте булып гомергә. Илдар Юзиевның шигырь юллары белән тапшыруыбызны төгәллибез. Сау булыгыз.